Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар драматургиясы классика. Күрнекле артист, режиссер һәм педагог Кәрим Тинчуринның тормышы, иҗаты һәм халкыбызга калдырган мирасы хакында. Кәрим Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Пенза губернасының Таракан авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемне күрше авыл мәдрәсәсендә ала. Тик Кәримне дә аның әти-әнисендә әлеге белемнәр генә канәгатьләндерми. Ул 13 яшендә бәхет эзләп Казанга чыгып китә. Кәрим Казанда атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга керә. Әмма 1905 елгы революция тәсире мәдрәсә яшьләре тормышына да үтеп керә. Алар торган сайын күбрәк демократик матбугат, социаль-демократик идеяләр белән танышалар. Мәдрәсә таләпләренә каршы чыгалар. Кәрим дә бу вакыйгаларның эчендә кайный. 1906 елның февралендә 87 шәкерт белән бергә Тинчуринда Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән куылырга дучар була. Ул башта Тамбов якларына китеп урман караучысы булып эшли. Түбән Новгород һәм Сарытау якларында балалар укыта. Шул елларда Кәрим Тинчурин актив рәвештә иҗат эше белән дә шөгыльләнә башлый. Күп кенә драматик әсәрләр яза. Бу вакыт аның өчен иҗади эзләнү, үз йөзен, стилен билгеләү чоры булып тора. 1910 елны Сәйяр беренче татар профессиональ театр труппасы җитәкчесе Габдулла Кариев Кәрим Тинчуринны үзенең труппасына артист итеп чакыра. Кәримнең таланты бик тиз ачыла. Галиәскәр Камал, Гаяз Исхакый, Фатих Әмирхан, Александр Островский һәм башка драматургларның әсәрләрендә уйнап, ул искиткеч үзенчәлекле образлар тудыра. 1920 еллар башында Сәйяр труппасы таркала. Тинчуринның якын дусты, театр җитәкчесе Габдулла Кариев вафат була. Шушы хәлләрдән соң Кәрим Тинчурин 1922 елны Татар дәүләт театр труппасы оештыру эшенә алына. Кәрим Тинчурин үзенең табигате, халкы фигыле белән театр кешесе була. Замандашлары андагы энергиягә, эшләү сәләтенә сокланып туя алмыйлар. Ул бер излексез яза, сәхнәдә иң катлаулы образларны иҗат итә. Үзе уйный, өстәвенә иң күләмле әсәрләрен сәхнәгә дә куя. Мәсәлән, Җилкәнсезләр, Ил, Зәңгәршәл, Кандыр буе пьесаларын Татар дәүләт академия театр сәхнәсендә беренче булып Кәрим Тинчурин үзе куя. Алар тамашачы тарафыннан бик җылы кабул ителә. Димәк, Кәрим Тинчурин режиссер буларак та үз эшенең остасы була. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында күренекле шәхесебезнең шәхси әйберләре тупланган музей эшләп килә. Кәрим Тинчуринның бу бүлектә шәхси әйберләре, иҗат әйберләре, әсәрләре, фотосурәтләр, программалар, афишалар һәм инде әлбәттә кулга алынган документлар саклана. Буларны инде Кәрим Тинчуринның сөйеклесе Заһидә ханым безгә атап әйтеп калдыра безнең театрыбызга. Чөнки Заһидә ханым бик хатын-кызларның берсе. Ире кулга алынганнан соң эшеннән дә азат итәләр, квартирасыннан да мәхрүм итәләр, хәтта шәһәрдән дә куалар. Менә шундый авырлыкларны күрә торып ул шушы иренең бик әсәрләрен, шәхси әйберләрен, гаилә әйберләрен саклап калырга тырыша һәм үзе белән йөртә. Шуның белән безнең һәм киләчәк буыннарга, театр сөючеләргә зур истәлек калдыра. Заһидә ханым тормыш иптәшенең якты исеме мәңгеләшүен бик тели. 1988 елда драма һәм комедия театрына Кәрим Тинчурин исеме бирелгәч шатлыгыннан үксеп елый һәм озакламый бакыйлыкка күчә. Бу бинокльне Кәрим Тинчурин сөйеклесе Заһидә ханымга бүләк итә. Һәм Заһидә ханым инде төрле чараларда, концертларда, театрларда шушы бинокльдан сәхнәне күзәтә. Бик кадерләп саклый. Заһидә ханым өчен бу алтын йөгертелгән бинокль бик кадерле була. Һәм бүгенге көндә без инде музейда тамашачыларыбыз бик кызыксынып карый бу бинокльдан. Аларга да күрсәтәбез, тәкъдим итәбез. Һәм инде шундый футлярлы сәгать, шулай ук моны комиссионный кибет дибез инде шуннан Кәрим Тинчурин сатып ала. Ул үзе шундый
шынаяклар сатып алырга, төрле сувенирлар сатып алырга ярата. Һәм бу шаяртып булса кирәк инде. Шушы сәгатьне ул кесәсендә йөртә. Кесәсендә йөртергә ярата һәм артистлар янына килгәч, кая әле сәгать ничә вакыт күп микән дип, кесәсеннән зур сәгатьне тартып чыгара торган була да, бу зур сәгатьне күреп, дуслары, иҗатташ дуслары кычкырып килә торган була. Музейда Кәрим ага Тинчуринның кулъязмалары, тәрҗемәләре, документлары да саклана. Ул бит инде көндезен репетицияләр үткәргән, кичен сәхнәдә үзе артист буларак уйнаган, аннан кайткач, төннәр буе таң атканчы дахи әсәрләрен тудырган. Минем инде шулай үзем күз алдымча күз алдыма килә, шушы лампа яктысында, шушы сәгатькә карый-карый, сөеклесе Заһидә ханым ясаган кайнар чәйләрне эчә-эчә, шушы дахи әсәрләрен тудыргандыр дип. Һәм менә инде әсәрләренә килгәндә, бездә бүгенгесе көндә бик кадерле кулъязмалар саклана. Иң беренче инде менә хикмәтле доклад, үзенең үз куллары белән язган кулъязма, гарәп шрифты белән татарча укылышлы. Һәм шулай ук Сүнгән йолдызлар китабы 1925 елда басылган. Һәм инде менә күптән түгел генә Рабит Агабатулла безгә Казан сөлгесе кулъязмасын тапшырды. Бик зур бүләк. Рабит Агабатулла гаиләсе белән берлектә Заһидә ханымны соңгы көннәренә кадәр тәрбияли. Аннар ул кадерләп саклаган барлык истәлекләрне музей карамагына тапшыра. Театрга килгән тамашачылар да бүген аларны карый, өйрәнә, барлый ала. Театрның баш режиссеры булып эшләү дәверендә Кәрим Тинчурин бик күпләр өчен укытучы, остаз була. Драматурглар Таҗи Гыйззәт, Риза Ишмурат, актриса Галия Кайбецкая һәм башкалар үзләренең истәлекләрендә Кәрим Тинчурин мәктәбен хөрмәт белән искә алалар. Татар театр сәнгатен чыннан да Кәрим Тинчурин исеменнән башка күз алдына да китереп булмый. Милли театр тарихында бигрәк тә аның совет чоры үсешендә авторның роле гаять зур. 1920-1930 елларда Кәрим Тинчуринның иҗаты чәчәк аткан чор. Бу вакытларда ул үзенең иң уңышлы драма әсәрләрен иҗат итә. Авторның драматургиясе бүгенге көндә дә актуаль. Аның Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Казан сөлгесе, Американ, Җилкәнсезләр һәм башка әсәрләре татар театрлары сәхнәләреннән төшми. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында һәр сезонын Тинчуринның Зәңгәр шәл мелодрамасы белән ачып җибәрә. Әлеге спектакль татар театрының йөзек кашы булып санала. Кәрим Тинчуринның татар профессиональ музыка сәнгатенә нигез салучы Салих Сәйдәшев белән иҗади дуслыгын да искәртеп үтәргә кирәктер. Әлеге дуслык яңа сәнгати шедеврлар тууга сәбәп була. Сәйдәшевнең сәхнә законнарын һәм әсәрнең жанр үзенчәлекләрен тоеп, халыкчан рухта язган музыкасы пьесадагы тирәнгә яшерелгән фикерләрне дә ачарга ярдәм итә, сокландыра. Әлеге иҗади тандем ярдәмендә әле атап үтелгән Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Ил, Кандыр буе кебек әсәрләр туа. Алар тирән фәлсәфи, әхлакый иштәлекләре, сихри музыкалары белән инде берничә буын тамашачыларны әсир итә, сокландыра, тәрбияли. Бу әсәрләр һәм алар өчен махсус язылган музыка, җырлар татар театр сәнгатенең һәм музыкасының җәүһәрләренә әверелделәр. Кәрим ага Тинчуринның үлеме аеруча да кызганыч, үзәкләрне үзәрлек дияргә була. Хәер, репрессия корбаны булган һәркемнең язмышы шундыйдырла. Минем гаиләмдә 10 кеше атылган, 2 бабам, әтием, әнием ягыннан. Мине бик тә мин искә елаусыз төшерә алмыйм. 21 яшьлек Мустафаны, 23 яшьлек Самигулланы әтиләре Зайнулла белән бергә атканнар. 1937 елда. Бу ел 37 ел репрессияларның югары ноктасына 85 ел. Шул уңайдан biz чаралар уздырдык, мәкаләләр язабыз, тагы үзебез турында исебезгә төшерәбез. Үз вакытында Фәрзәнә ханымның әтисе дә халык дошманы дип танылып, гаиләсе белән Себергә сөргенгә сөрелгән. Инде акланганнарына ничә дистә ел үтсә дә, анда күргән михнәтләре әлеге Батыр ханымның әлегәчә йөрәгендә. Республика
Cəmiyyətinin жетекçisi Xayyarov Rəşid Abdurrahmanoviç idi. Onun atisi də mında yata. Ol bir kilgəndə mında bir babayını көрә. Ol babaydan soruy, "Mənə sen mında bir нәрсә bilmisinmi?" Ol ayta, "Мен 17 yaşımdadır, şoför bulub işlədim." Kündədir 3-4 mərtəbə maşinamның kuzusuna tuturup atılğan kişi gövdələrin, xalq düşmanların getirip mında çukurlarga avdaraydım di. Mındı nərsəni көз aldına getirip bulamı? Siz көз aldına getirəsiz mi andı nərsəni? Min ona qarıyalmı? Minin babalarımını da şulay atqanlar. Кәрим Тинчурин халық дошманы буларак жазаның иң авырын алган. 1937 елның 15 ноябрьгә каршы төнендә атып бетерелгән. Фәрзана апа сөйләвенчә, ул һәм аның белән бергә атылган 3000-гә якын кешенең мәете Архангель зиратына китереп ташланган. 50 yaşını uzduru bilen ikinci gününü 15'inde, 16 sentyabrda onu kulga alalar. Şul karательный sistema, qansız, vahşi bizning sistema, bizning inning sistemasi, onu saklap qala almagan. Yılda 1910 yıldan başlap yılda ol 2 piyesa yazgan. Onu bütün halk bile Cilkansizler, Zangarşal, Kazan Sölgüsü. Бүген биредә репрессия корбаннары истәлегенә стелла калкып тора. Тик Фәрзана апа сөйләменнән шуны анык аңладым. Караңгы елларның, юкка ягылган ялаларның, бәхетсез балачакның ачысын күңелләрдән берни җуя алмый. Татар драматургиясында Кәрим Тинчурин традицияләре алга табада үстерелә. Ул бигрәк тә Таҗи Гыйззәт әсәрләрендә чагыла. Кәрим ага минем артистлык ягымнан гына түгел, драматурглык ягымнан да остазым. Мин башка драматургларга да аңардан өйрәнергә, аның яхшы якларын кулланырга киңәш бирер идем. Ул тел остасы, образлы җөмләләр мастеры һәм театрны бик яхшы белә торган язучы, дип яза үзенең истәлекләрендә Таҗи Гыйззәт. 50 яшы тулган көннәрдә 1937 елның 17 сентябрендә Кәрим Тинчурин халык дошманы дип нахакка гаепләнеп кулга алына. Һәм 1938 елның 14 ноябрендә атып үтерелә. Башка бик күп репрессияләнгән авторлар белән бергә аның әсәрләре дә кулланылыштан алына. Бары 1955 елны гына әдип тулысынча аклана. Бай иҗаты халыкка кире кайтарыла. Пьесалары сәхнәгә менә. 1937 елда Кәрим Тинчурин кулга алынгач, Заһидә ханымга халык дошманы хатыны дигән ярлык тагыла. Ул бик күп түбәнсетүләр, рәнҗетүләр күрә. Аны эшеннән, яшәгән фатирыннан куалар. Гомерлек мәхәббәте булган Кәрименнән баш тартырга кушалар. Ләкин Горур ханым барсына да түзә. Кәрим исеме белән бәйле булган һәр нәрсәне бөртекләп саклый. Язучы Рабит Агабатулла ылыгайган көнендә Заһидә ханымны үзенең ярдәменнән ташламый. Ул аның янына еш бара, материаль һәм рухи ярдәмчесенә әверелә. Заһидә апа бакыйлыкка күчкәч, ул аның васыяте буенча Кәрим Тинчурин белән бәйле бик күп материалларны Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр музеена тапшыра. Кәрим Тинчуринның тууына 125 ел тулуга багышланган фестиваль көннәрендә әлеге истәлекләр Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында музей форматында халыкка тәкъдим ителә. Бүгенге көндә алар шунда саклана. Казан урамында Кәрим Тинчурин исемен әдәбият һәм сәнгать белән таныш булмаган кешеләр дә еш ишетә. Чөнки мәркәзебез үзәгендә Кәрим Тинчурин урамы һәм әдипнең күптән түгел ачылган һәйкәле бар. 1988 елда Татар дәүләт драма һәм комедия театрына да Тинчурин исеме бирелде. Шулай итеп, әдипнең исеме мәңгеләштерелә. Татар театрына нигез салучыларның берсе булган Кәрим Тинчуринның юлын дәвам итүчеләр бүгендә бар. Аның исемен йөрткән драма һәм комедия театрын Тинчурин варислары дип атарга буладыр. Исеменә туры килә диләр бит. Юкка гына бирелмәгәндер ул Кәрим Тинчурин исеме дә. Һәм исемне биргән кеше үзенең исемен акларга тырышып, шул исемгә тугры булып калырга тырышу ул адәм баласына Ходай Тәгалә тарафыннан салынган нидер бер генетический әйбер буларак, мин аны шулай дип күз алдына китерәм. Без һәрдаим, чөнки беренче элек күчмә театр дип әйтәләр, анасын драма һәм комедия театры булды, һәм Кәрим Тинчурин Кәрим Камал театрын Камал театры дип йөртәләр, безнекен Кәрим Тинчурин театры диләр. Шуңа күрә ул безнең исемебез булып баргач, без инде үз исемебезгә исемебез туры килсен дип, ул үзеннән үзе сизмәстән шулай ук шуңа шул исемгә
лайыклы булып яшәргә тырыша адәм баласы. Һәм инде һәрбер артистлар да моны тоеп яшидер мөгаен. Быел Тинчуринның тууына 135 ел. Театр шушы уңайдан тамашачысына хан кызы турындагы спектакль тәкъдим итте. Төшерү төркемебез белән шушы әсәрнең репетициясын күзәттек. Ул бит татар дөньясына яңа жанр, музыкаль комедия, музыкаль трагедиялар алып керә. Ул татар дөньясына, театр дөньясына бик зур адым ясый. Зур яңалыклар ача. Һәм үз чорында бик зур эшләр калдырган. Ләкин эше нәрсәдә? Ул теге башлаганда ташлаган түгел, аның эше һаман да дәвам итә. Ягъни буыннар аша бара. Һәм бер гасырдан артык аның әсәрләре сәхнәдән төшмичә. Шуларда уйнау безгә ул аерым бер ләззәтлек китерә. Чөнки ул шундый акыллы кеше булган, ул 100-200 еллык әсәрләр язып калдырган. Әйтик, менә бүген сәхнәдә барачак безнең турандык спектакльдә ул Кәрим Тинчуринның үзенең ирекле тәрҗемәсенә таянып эшләнгән. Ул аны үз вакытында күргән Карло Гоццida һәм татарчага тәрҗемәле иткән һәм үзе шунда уйнаган. Әсәрләре әллә ничә дистә ел дәвамында актуаль дибез. Бу актуальлекнең сире нидә? Минемчә, классик драматург, классик булмаган драматургтан нәрсә белән аерыла, ул теге аның пьесалары гел актуаль була. Бер пьесасы төшеп калса, икенчесе килеп чыга аның, шуңа күрә теге аның иҗаты да төрле темаларга кагыла инде. Шуңа күрә теге ул гел актуаль пьесаларны язган кебек тоела инде ул безгә, хәзерге вакытта яшәй торган кешеләргә, тамашачыларга. Шуңа күрә минемчә теге классик драматург ул инде һәрвакыт актуаль була инде. Без исә үз чиратыбызда театрга һәм аның коллективына уңышлар, Тинчурин варислары дигән исемгә тап төшерми, якты йолдыз булып балкуларын теләп калабыз. Быел 135 еллыгы билгеләп бетелүче Кәрим Тинчурин иҗат иткән әсәрләрнең һаман да халык күңелендә яшәве, укылуы, сәхнәдә уйналуы әдипнең чын мәгънәсендә классик булуы хакында сөйли. Фәлсәфәче язучының әсәрләре безнең белән киләчәккә таба атлап, милләтебезнең горурлыгы булып яшәсен, тагын күп тамашачыларны тәрбияләсен иде дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген татар драматургиясе классига, күренекле артист, режиссер һәм педагог Кәрим Тинчуринның тормышы, иҗаты һәм халкыбызга калдырган мирасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.